Selam, senin bir kız. Selam. Мен тылсымлы урман кышы. Сиңа нәрсә булды? Ник елыйсың? Мен адаштым, иге юлны таба алмыйм. Борчылма, мин сиңа юлны күрсәтәм. Күрәсеңме кайын агачларын? Әйдә, шул якка таба барабыз. Кайын, ак кәүсәле агач икән. Кайын. Хәзер турыга барсак, юкәлеккә чыгабыз. Ах, нинди тәмле ис! Юкә яфрагыннан бик тәмле ис килә. Юкә! Сулга таба барсак, имәнлек булыр. О, имән агачы нинди зур, чикләкләре дә бар. Имән! Хәзер турыга барыйк. Kızık eneli ağaç. Bu ne bir ağaç? Bu нарат агачы. Ул кышын да, җәен дә яшел төстә. Нарат. Хәзер әнә тегендә тал агачларына таба юл алыйк. Tol yapraklары bigрәк мотор. Минем чәчләр кебек. Tol. Әйе, ул сыгылып төшкән. Әйдә ак чәчәкле алаңа юл алыйк. Шымырт агачлары чәчәк аткан. Ис китмәле. Шымыртның чәчәкләре бигрәк мотор. Шымырт. Хәзер инде сулга таба өрәнгелеккә борылыйк. Өрәнгенең яфраклары нинди бизәкле. Минем кул бармаклары кебек. Өрәнге. Әйдә минем арттан. Тылсымлы урман кошы. Мин бу агачны таныйм. Алмагач бит бу. Алмагач. Әйе, син дөрес әйттең. Хәзер миләшлеккә җитәбез. Анда инде синең өйгә дә ерак калмый. Миләш яфраклары озынча икән. Миләш. Әнә, күрәсеңме? Анда синең өй дә күренә. Кайтып җиттең. Ура! Рәхмәт сиңа, тылсымлы кош. Сау бул. Дуслар, урманда адаша күрмәгез.